Редакция коллективын яңа осы авылындагы әбүнәчеләребез крешин җырлары белән каршы алды. Очрашуыбыз бик эшлекле шартларда узды. Тәнкыйть тә, мактау сүзләре дә, тәкъдимнәр дә ишеттек. Авылыбызда инде авыллар газетасын бик яратып укыйлар. Китап укырга кергән иң беренче кеше авылларын ала. Карап чыга, һәр вакытта да авылларын карап чыкмыйча калмыйлар. Бик яраталар. Һәр бер сәхифәгезне дә укып баралар. Газетабыз әле бүген дә укучыларын татар һәм рус телендә мәгълүмат белән тәэмин итүдә үз миссиясын башкара. Нинди генә заманнарда да аңа тугры калган, әле хәзер дә яратып укучылары булган вакытлы матбугат ул. Чыгышлары бик ошады. Нәрсә әйтим инде, эшләрендә уңышлар телибез. Әле без аңламаган әйберләр күп булган икән. Шуңа кыйммәт дибез. Кыйммәт түгел икән ул. Матбугатны белеп торырга кирәк. Газеталар бик матур чыга. Аннан соң минем бер фикерем бар. Үзебезнең фольклор ансамбле турында тарихын язып, карточкалары белән информация бирәсе килә. Авыллар газетасын безнең авыл халкы бик яратып яздырып ала. Без дә гаиләбез белән язылабыз. Ирем иң беренче авыллар газетасы килү белән район яңалыклары белән танышып чыга. Аннан калганнан соң гына гәҗит минем кулга эләгә әле. Мәләтамак авылында яшәүче Габделәхәт Абдуллин газетабызга тугрылыклы булган даими әбүнәчебез. Ул гомере буена Кызыл Октябрь колхозында от караучы булып эшләгән. Газетабыз белән бер яшьтә булган Габделәхәт абзый 92-сен тутырганда да әле газетабызны күзлексез укый. Анда чыккан кайбер мәкаләләрне кадерле ядкәр итеп саклый. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы булган Мөслиминформ бүгенге көндә радио, телевидение, газетаны үз эченә алган, интернет җилтәрендә сайты, социаль җилтәрләрдә үз төркемнәре булган масса күләм мәгълүмат чарасы буларак үсә. Шулай да газетабызның төп үсеш чыганагы булып газета кала. Газетабызда басылган материалларның тулы версиясын бары газетабыздан гына укып була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.